Менә борынгы заманнарда булган бер хәл, шуның белән башлап җибәрәм һәм шушы вакыйгага нигезләнеп сөйләрбез иншалла. Борынгы заманнарда булган бер хәл, бер мөфти янына килә бер кеше сорау белән. Хәзрәт ди, менә әгәр дә ди бер кеше үзенең дустын артыннан килеп кочаклап ала да һәм шундый сүз әйтә, кыл сатам, кылны сатып алыгыз. Теге игълан итә инде. Үзенең дустын ала да шулай кисәк кенә тегесе внезапно гына инде кочаклап ала да һәм әйтә, менә кыл бар миндә, кемгә кыл кирәк, кыл сатам дип шаяра инде. Бу кешенең хөкеме ни дип әйтә? Ягъни менә шулай шаярган кешенең аңа карата нинди хөкемнәр бар шәригать тарафыннан? Әлбәттә, бу сорауга гади кеше җавап бирә алмый, гыйлем иясе генә, бик күп укыган, Коръәнне иң кимдә яттан белгән кеше генә шәригать хөкемнәре, шәригать берәй инде проблема булганда шәригать хөкемнәрен гади кеше чыгара алмый. Сез дә, мин дә аңа аерым билгеле бер гыйлем ияләре генә сорауга җавап бирә алалар. Менә ул былай җавап бирә, бу ди син сөйләгән нәрсә, вакыйга, бу 5 сәбәп буенча бу хәрам була. Менә бу эш, менә шулай шаяру, ул ди хәрам була 5 сәбәп аркасында инде. Беренчесе дип әйтә, кешедән көлү, кешене мыскыл итү. Кешедән көлү, кешене мыскыл итү. Аллаһ субханаху ва тааля Худжурат сүрәсендә әйтә, Бисмиллахир-рахманир-рахим, Я аyyuhallazina аману ла ясхар қаумун мин қаумин аса ан якуну хайран минхум. Мөселманнар иман китерергә, Я аyyuhallazina аману, иман китергән бәндәләр, бер-берегезне мыскыл итмәгез. Бәлки сез мыскыл иткән кешеләр сездән караганда хәерлерәктер. Бер-берегезне мыскыл итмәгез, ягъни көлмәгез бер-берегездән. Беренчесе, ягъни Аллаһ Тәгалә менә шулай көлү, кешедән көлү Аллаһ Тәгалә хәрам кылды. Бер-берегездән көлмәгез ди. Гайша радиллаһу анха бер вакыт, ул бит инде яшь була. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям бер хатыны була, Сафия исемле, һәм Гайша радиллаһу анха көнләшепме, нәрсәмәндә ачу вакытында аның бик кечкенә булу икән турында бер сүз әйтте. Кара, бу нинди кечкенә икән дип. Бер сүз генә әйтте ул. Һәм Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте, Лaqad qulti kalima law muzijat bima'il bahri lamazajathu. Әгәр дә ди синең сүзләреңне диңгез белән кушсаң ди, диңгез суының төсе, исе һәм тәме үзгәрәчәк. Ягъни шундый агулы сүзләр әйтте кеше турында. Гайша анабыз ачу вакытында инде. Сафия янында булмаган вакытта менә шулай аны кимсетеп, кара инде кичкенә булды дип, шулай әйткән өчен Пәйгамбәрбез әйтте, синең сүзләреңне дә диңгез суына кушсаң ди, син диңгез суының исе, төсе һәм тәме ди үзгәрәчәк дип әйтә. Менә булай, менә бу нәрсәне аңлата, кешедән көләргә ярамый. Без үзебезнең тышкы кыяфәтләребезне сайламадык. Кемдер озын буйлы була, кемдер кичкенә була. Безне Аллаһ Тәгалә шулай яратты. Аятның икенче мәгънәсе, бәлки ди алар сездән караганда хәерлерәктер, ул кешеләр, ягъни сез көлгән кешеләр, шулай алар сездән караганда хәерлерәктер. Абдуллаһ ибн Масъудны турында ишеткәнегез бар. Абдуллаһ ибн Масъуд ул Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям бик якын кешесе була, якын дусты, һәр вакыт аның янында йөри, аның янында вакыт үткәрә, вакыт уздыра һәм аны сахибу сир дип әйтәләр. Ягъни ул бик бүтән сахабалар белмәгән нәрсәне ул белә иде. Бик якын аның белән. Абдуллаһ ибн Масъуд бер вакыт агачка менә дә һәм бер ботакка җимеш менәсәм анда үрелә һәм тегенең аягы күренә. Электән мондай штаннар юк иде, шундый менә Гарәпләрдә кием күлмәк шикелле, әзрәк кулыңны күтәрсәң, синең аягың күренә инде.
хәзер дә шундый кияләр. Һәм тегенең Абдуллах ибн Масгудның аяклары күренде инде. Аяклар ул оказывается бик ябык булган. Әз ашаган, гыйбадәт кылган, Аллаһ Тәгаләне шаяраткан, бик ябык булган. Һәм кешеләр моның ябык икән аякларын күреп инде моны көлә башладылар. Көләләр инде моны. Расулыбыз саллаллаһу алейхи ва саллям моны күреп, ул нәрсә дип әйтә? Кыямәт көнендә ди, бу аяклар Ухуд тауына караганда авыррак булачак ди. Кыямәт көнендә бу аяклар Ухуд тауына караганда авыррак булыр дип әйтә. Ягъни кешедән көләргә ярамый әйткәнемчә. Кеше үзе ябык та булырга мөмкин, ләкин Аллаһ алдында ул кеше бик зур урын алырга мөмкин. Без аны можем белмәскә. Менә беренче сәбәп ни өчен шундый шаяру хәрам, ул да булса кешедән көлү, кешене мыскыл итү, аның дәрәҗәсен төшерү. Икенчесе сүз белән яки ишарә белән кимсеткеч, рәнҗетүче кушамат белән атау. Ул аңа әйтте, менә ул вакытта кыллар булмаган уже. Ул аны шаярып кына тотып ала да, кыл сатам, кемгә кыл кирәк дип, ул аңа менә шундый кимсеткеч, шундый менә кешенең дәрәҗәсен рәнҗетергән кушамат белән атады. Аллаһ субханаху ва тәгалә шулай ук Хуҗурат сүрәсенең 12-нче аятында Аллаһ Тәгалә әйтә: Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Ва ла талмизу анфусакум ва ла танабазу бил алқаб. Лақаб алқаб. Кимсеткеч, рәнҗетүче кушамат белән бер-берегезне атамагыз. Кимсеткеч, рәнҗетүче кушамат белән атамагыз. Ничек яшәрбез хәзер кушамат белән дәшмәсәк бер-беребезгә? Ничек аңлатырга хәзер кем кайда яши, кем нәрсә сата, кем нәрсә эшләде? Бу хакта Имам ан-Навави Әл-Азкар китабында 268-нче биттә, бу минем китаптагы булган 268-нче биттә, Имам ан-Навави аңлата бу мәсьәләне. واتفق العلماء على تحريم تلقيب الإنسان بما يكره. Галимнәр ди бер фикергә килделәр, кешегә ошамый торган һәм аны рәнҗетә торган, кимсетә торган, мыскыл итә торган кушамат белән дәшмәскә хәрам була ул. Кешенең дәрәҗәсен диге белән аксак, сукыр, сакал шундый кушамат белән, әлбәттә кешенең ошамый торган кушамат атарга тәхрим, хәрам дип әйтте. واتفقوا على جواز ذكره بذلك على جهة التعريف لمن لا يعرفه إلا بذلك. Һәм ахырда әйтә, ләкин ди, галимнәр ди рөхсәт иттеләр кушамат белән атарга, әгәр дә ул кушамат кешенең дәрәҗәсен төшермәй, мыскыл итмәй, һәм ул кушамат белән генә кешене таныйлар. Кушамат әйтеп кенә аны танарлар кешеләр арасында. Әгәр дә син кушаматны әйтмәсәң, аны син кем икәнен белмәячәк. Менә бу шушы әйберләрне генә үтәсәң, теге кимсетми торган әйбәт дип әйтеп булмый кушаматны, рөхсәт ителә, әгәр дә ул кушамат белән генә кешене беләләр. Авылда, шәһәрдә яки районда. Менә бу икенче сәбәп, ни өчен шундый шаяру хәрам дип әйтте ул. Ягъни, нәрсә дип әйттек монысы? Кимсетә торган кешене кушамат белән атау. Ул бит кыл түгел. Ул аңа кыл дип әйтте. Кыл сатам дип. Өченчесе, нәрсә дип уйлыйсыз? Ни өчен хәрам ул? Ничек хөкемнәр чыгаралар галимнәр? Ул безнең бер шаяру гына. Без кемгә ничек шаярабыз кеше өстендә? Ничек көләбез? Кеше ниде? Өченчесе, ул әйтә, ялган сөйләде ул кеше. Чөнки ул кыл булмады. Ул бит кыл түгел, кыллар күптән беткән булган. Ялган сөйләү ул иҗмаг буенча, ягъни бөтен галимнәр җыелып карар кылдылар, Коръәнгә нигезләнеп, хәдисләргә ялган сөйләү ул ярамый ялган сөйләргә. Ялган сөйләде ул дип әйтте. Пәйгамбер саллаллаһу алейхи ва саллямга шундый сорау бирделәр. Мөселман кешесе куркак була аламы? Ул җавап бирде, мөселман кешесе куркак була ала. Икенчесе, мөселман кешесе саран була аламы? Мөселман кешесе саран була ала. Һәм өченчесе, мөселман кешесе ялган сөйләй аламы? Мөселман кешесе берничек тә һәм беркайчан да ялган сөйләргә тиеш түгел. Ялган сөйләргә тиеш түгел. Менә монысы өченчесе, ни өчен шундый шаяру хәрам дип әйтте.
Дүртенчесе нәрсә дип уйлыйсыз? Ул аның өстеннән көлде хәзер, аңа кушаматын әйтте, ялган сөйләде һәм дүртенчесе нәрсә? Ул аны куркытты. Артыннан килеп, кычаклап алып, шулай куркытты. Без белгәнебезчә, мөселман кешесе теленнән дә, кулыннан да бүтән кешеләргә, бүтән мөселманнарга зыян килмәгән кеше. Менә ул мөселман кеше була. Кемнең кулыннан да һәм теленнән дә калган кешеләргә зыян килми. Бу вакытта син чын мөселман буласың. Менә урамда йөрисең, кая вакытта этләрегезне бәйләп йөрегез җәмәгать. Менә бу этләр шулай кешегә ташлану, кешенең безнең ислам дине буенча, әгәр дә син эт тотасың икән, син этне бәйләргә тиешсең. Все, ул сине саклый. Ягъни ул синең тирә-яктагы менә шушы хайваннармы, нәрсәме, ул вакытта тотарга ярый, әгәр дә синең анда нәрсә булса, хайваннарымы, нәрсәме анда. Но әгәр дә син этне бәйләрдә тотмыйсың икән, һәм ул эт кешеләргә узып киткән, кешегә ташлана икән, син ул вакытка шушы хәдискә каршы киләсең. Чөнки мөселман кешесеннән, аны теленнән дә, кулыннан да зыян килмәскә тиеш. Әмма шулай кешеләрне ул бит эт куркыта, балаларын куркыта, кешеләрне куркыта, таларга мөмкин. Нәрсә генә дисәң дә, барыбер кеше ул кеше, эт ул барыбер хайван төркеменә керә. Менә дүртенчесе дип әйтә. Ни өчен бу әйбер шундый шаярулар хәрам дип әйтә. Һәм бишенчесе ул да булса шәригать хөкемнәреннән көлү. Шәригать хөкеменнән көлү, моны аңлатырга авыррак булыр. Кыллар хакында сүз бара иде. Чөнки кыллар белән кылларны ничек сатарга, кылларны ничек азат итәргә, бу бөтенесе дә китапларда, фикх китапларында язылган. Ничегрәк, нинди ысуллар бар, нинди мәсьәлә ничкәлекләрен, бу кеше ала да менә шулай җиңелчә генә Аллаһ Тәгаләнең хөкемнәреннән, менә бу шәригатьтән инде көлү формасы. Һәм ул әйтә, ул бөтенләй күферлеккә эләгергә мөмкин шундый кеше, әгәр дә шулай ул көлсә инде. Шулай шаярса дип әйтәсем килә икән. Менә җәмәгать, бу бер генә кыйсса сезгә. Бу үзенең бу асылда история ул булмаган хәл. Уйлап чыгарылган әйбер. Ләкин аның нигезе хәдисләрдә бар. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәллям заманында да шул ук вакыйга булды. Бер бедуин, ул һәр көнне Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәллям белән очрашканда, ул Пәйгамбәрбез аны бик нык ярата иде. Һәм ул шулай аны кычаклап ала, һәм әйтә, кыл сатам дип әйтә, бу хәдисләрдә бар. Һәм бу инде аны танып ала, әйтә, я Расулулла ди, синең сатуың уңышсыз булачак, мин нинди кыл инде, теге бик матур түгел ул, зәгыйфрәк. Һәм ул шулай әйтә, мин ди кыл турында әйтәм, ягъни син Аллаһның кылы дип әйтә. Яғни Аллаһ алдында, Аллаһ каршында бу кеше зур урын алып торган дип әйтәсем килә. Азан сүзнең кыскасы җәмәгать. Менә без яшибез, иртәдән уянабыз, шаярга яратабыз. Менә бер шундый кыска гына әйбердән нәрсәгә шундый бер шаяру, бер карасаң безобидный гына әйбер нәрсәгә китерергә мөмкин. Безнең өчен ул шаяру, ул шәригать үлчәвендә бөтенләй хәрам булырга мөмкин. Ләкин кеше аны белми, ни өчен кеше аны белми, чөнки кеше үзенең динен начар белә. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәллям әйтте, фитнә килгәнче изге гамәлләр эшләргә ашыгыгыз дип әйтә. Фитнә килгәнче изге гамәлләр эшләргә ашыгыгыз дип әйтә. Нинди фитнә? Картлык мул, нәрсә мул? Изге гамәлләр эшләргә ашыгыгыз дип әйтә фитнә килгәнче. Һәм ул фитнә ди нәрсәгә охшаш булачак? Кап-караңгы төн шикелле. Кап-караңгы төн шикелле фитнә килгәнче изгелек эшләргә ашыгыгыз. Менә монда кап-кара төн дип әйтте, ягъни кап-кара төндә бер нәрсә күреп булмый. Кая тотынырга, кая барырга. Менә шундый заманда да кешеләр без хәзер яшибез. Нәрсә тыңларга, кемне тыңларга? Бер видео тыңлыйсың, бер галим икенчесен сүгә. Икенче сүккән кешене карыйсың, оказывается, ул дөрес әйтә, тегесе начар булып кала. Өченчесен тыңлыйсың, ул бөтенләй дин турында син дөрес юлда түгел, берсен карый, кеше монысын карый, тегесен нәрсә эшләргә белмәй.
бер-берсен сүгәләр. Фетнә, кап-караңгы, ягъни караңгы төнне кеше белми нәрсә эшләргә, кая тотынырга белми, нәрсә эшләргә белми. Кем хаклы, кем дөрес әйтә, нәрсә эшләргә. Менә шундый заман килгәч, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәллям әйтте: "Изге гамәлләр кылырга ашыгыгыз" ди. Чөнки килеп җитәр ди шундый заман ди, кеше иртә белән уяныр мөэмин булып, кичтән җыкларга ятыр кафир булып. Иртә белән уяныр кафир булып, кичкә булыр иманлы булып, һәм үзенең динен бер вак тияккә акчага сатар дип әйтә инде. Үзенең динен акчага сатыр дип әйтә. Бу хадис бик тирән эчтәлекле бер хадис, аны инде шәрх кыларга бик озакдыр, ләкин берничә мәсьәләне генә әйтеп алабыз. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәллям бу хадистә шундый заман турында сөйли. Ул заманда тәкъвалык дигән сүз, тәкъвалык дигән төшенчә һәм әхлак дигән төшенчәләр кешеләр аны онытырлар. Тәкъвалык дигән нәрсә, әхлак дигән нәрсә кеше онытыр. Белмәсләр нәрсә ул тәкъвалык, нәрсә ул әхлак, нәрсә ул әдәп. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәллям шундый заман турында сөйләде. Кеше ди, мөселман кешесе надан кешеләр белән аралашыр, диннән җирак булган кешеләр белән аралашыр, динсез кешеләр белән аралашыр, динсез әйберләр карар, диннән җирак булган әйберләр укыр, карар инде. Менә шушы мәгълүмат бик күп булу аркасында, шундый мәгълүмат нәрсә бик күп булу аркасында ди, кеше үзенең динендә шикләнә башлар. Шуннан да бит инде хәзер нәрсә генә юк хәзер менә, нәрсә генә бөтенләй безнең башларыбыз төрле шүк белән тулган хәзер. Нәрсә укырга, нәрсә карарга. Менә шулай кеше укый да, аралаша да, иптәшләре белән, дуслары белән, диннән булган кешеләр, диннән җирак булган кешеләр белән һәм аның диндә ул шикләнә башлый уже, кара әле, чынлап та, может, мин дөрес яшәмәймдер, шикләнә башлый. Һәм өченче мәсьәлә нәрсә турында, кеше үз дине турында белемнәре булмаячак. Кеше үз динен бик начар белер кеше. Болай да хәзер бөтен нәрсәне имам өстенә буйырлар бит инде. Тегесе, монысы кеше даже намаз мәсьәләсендә иренә китап укырга, ничек була бу? Тегесе, монысы бөтен нәрсә кеше ул теге христиан динендә кебек поп бөтен нәрсә өчен җавап бирә, гынахларын да нитә. Бездә алай булырга тиеш түгел җәмәгать. Без үзебезнең балаларыбызны шулай үстерергә тиешбез. Безнең балаларыбыз хотя бы без үлем хәлендә ятканда безгә ясин укырлык нидә булсын, дәрәҗәдә булсыннар алар. Җуу мәсьәләсе турында сүз бармый, хотя бы безгә шул соңгы сугышларыбызда балаларыбыз безгә ясин укып, менә шуны хотя бы өйрәтсәк, бик яхшы булыр иде. Шуңа күрә, мөхтәрәм газиз дин кардәшләр, үзебезнең әйткән сүзләребезне чамалап, телләребезне тикшереп, нәрсә әйтәбез, ничек шаярабыз, нәрсә сөйлибез, бөтен нәрсәне үлчәргә кирәк һәм үзебезнең динебезне бик яхшы итеп өйрәнергә кирәк. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәллям әйтте: "Ман салака тарикан ялтамису фихи гилман саххалаллаһу лаху бихи тарикан илал җаннат." Дин юлына баскан кешегә Аллаһ Тәгалә җәннәткә керергә юлларын җиңеләйтә, ачып җибәрә. Җиңеләйтә һәм ачып җибәрә. Шуңа күрә гыйлемнән баш тартмагыз. Теләсә нәрсә тыңламагыз, теләсә нәрсә укымагыз. Хәзер шундый фитнә заманы, бер нәрсә дә аерып булмый, бер нәрсәне дә әйтеп булмый, кайсы дөрес түгел. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә белән һәр вакыт дуслыкта булырга кирәк. Аллаһ Тәгалә белән дуслыкны эзмичә, Аллаһ Тәгалә безне туры юл белән инде алып барса иде.